Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, эфирда мәдәният яңалыклары тапшу һәм сезнең белән мин Рәмилә Хәмидуллина. Һәм бүген безнең студиябызның кунагы Әлмәт Татар дәүләт драма театрының яшь артисты Алмаз Шәһимәрданов. Алмаз, исәнмесез. Хәерле көн, Рәмилә. Алмаз, әйдәгез әле башта, иң беренче чиратта сезне үзебезнең тамашачылар белән таныштырыйк. Кайсы яклардансыз? Мин үзем Казан җегете булам. Казан шәһәрендә, Юдина бистәсендә туып үстем. Шул гаиләмә килгәндә әтием хәрби кеше иде, участковый булып эшләде, әнием инде гомер буе вертолет заводында эшләде, апам бар бер туган шулай. Бөтен шәһәр балалары кебек диярлек инде мин балалар бакчасына йөрдем. 7 яшьтә беренче сыйныфка укырга кердем һәм инде үстем, төрле яклар белән Кызыксынғансыздыр инде. Шул әмінә инде үземнең төп һөнәремә теге килгәндә, менә үземне беркайчан да менә сәнгать юлы белән бәйләрмен дип уйламаган идем. Чөнки мин бала вакытта, яшүсмер вакытта күбесенчә спорт ягына тартыла идем. Төгәлрәк дисәк, футбол белән шөгыльләндем 5 елга якын инде. Әмма дә ләкин тормышта төрле хәлләр була бит инде. 2006 елда мин яшүсмер чагым 14 яшымда бу фани дөньядан минем әтием китеп барды, үлде, мәрхүм булды. Һәм ниндидер күңелдә, ниндидер беләсем бушлык пәйда булды дияргә кирәк инде. Һәм инде безнең мәктәпкә бер абзый килеп эшләп йөри башлады. Ул Рафинат Салахов, композитор, музыкант, танылган инде безнең мәшһүр данлыклы шәхесләре безгә уйнаган кеше, баянчы, шулай ук Илһам абыйга 10 еллап кына аның концертный бригадасын җитәкләгән кеше, шулай Габдулла Рахимкуловка һәм башка безнең бөек шәхесләре безгә уйнаган инде. Һәм инде шулай укып, шөгыльләнгән вакытта мәктәптә инде тура-бара мин Казан шәһәренең Киров районында урнашкан балаларга өстәмә белем бирү шулай студиясына театральный түгәрәккә йөри башладым һәм инде тагын да күбрәк остазлар белән танышып, аларда белем ала башладым. Ул Мәдинә Хәйруллина безнең җитәкчебез бит инде, безнең команданың, шулай ук Татарстанның халык артисты Кәрим Тинчурин театрының әйдә баручы артисты Илгизар Абыйхасанов. Менә шул 3 кеше минем тормышымда зур роль уйнадылар. Бүгенге көнгә кадәр без элемтәдә алар белән мин аларга һичшиксез рәхмәтлемен. Бу юлны миңа сайларга ярдәм иткәннәренә. Һәм инде 2008 елда мин беренче тапкыр Казан театр училищесына укырга кирип карадым. Белмим, бәхетемә каршымы яки киресенчә кызганычка каршымы, мин инде укырга кире алмадым. Рашид Загидуллин җиде. Ул елны ул мине алмады. Мен аңа рәхмәтлемен, чөнки киләсе елга инде 2009 елда мин шулай ук безнең оста режиссер Марсель Хакимовичның укучысы, Камал театрының баш режиссеры Фәрит абый Бикшантаев курсына уку бәхетенә ирештем. Шулай угандагы минем мастерларым Венера Шакирова, халык артисты Татарстанның, анда инде сәхнә теленнән безнең легендар диктор Инсаф абый Абдулла, вокалдан шулай ук безнең легенда Миңгол абый Галиевтә шөгыльләндем, сәхнә хәрәкәте Рөстәм абый Мулланурович. Һәм инде Аллага шөкер, менә мин ул яктан бик бәхетле остазларга, укытучыларыма булдым. Бу бер ел дәвамында нәрсә белән шөгыльләндегез менә шу 2008дә кире алмагач? Кабат мәктәпкә кайттыңызмы? Мәктәпкә кайттым, әйе, шул ук дәвам иттем. Студияда шөгыльләнүемне. Шул бергәләп төрле конкурсларда катнашырга туры килде, шәһәр күләмендәге инде. Һәм менә ничек сезне Әлмәт театрына чакырдылар? Бу махсус төркем җыелган идеме? Махсус дип әйтмәс идем, чөнки безгә кадәр 2011 елда бер төркем Илдар абый Хәйруллина курсы төркеме нәкъ менә Әлмәт театрына җыелган иде. Ә безнең инде исә безнең менә шулай Фәридә апа белән Ильяс абый килделәр, карадылар диплом спектакльләрне. Фәридә Исмагилова белән Ильяс Гревич шул диплом спектакльләрен карадылар да инде. Берничә кеше анда тагын кем безнең Фаил Сафиуллин, Алиша Мәдәрисова килгән, ул яңадан Камал театрынан Фәрит абый чакырды. Тагын Рифат Әхмәдиев, менә минем курсташлар инде. Шул һәм инде мин баштан мин килмәдем. Минем укырга теләгем бар иде. Баштан Казанда инде, алга таба инде.
Davam итәргә теләгән Davam итәргә идегез. режиссурага. Әмма дә ләкин фикерем үзгәрде һәм мин Әлмәт театрына шалтыратып, Фәрид апа белән Ильяс абый белән сөйләшеп, менә Әлмәт театрында эшләү бәхетенә ирештем, аларга аның өчен зур рәхмәт, ышанып мине эшкә алганнар өчен. Мин үземнең Әлмәт театрында эшләвем белән һичшиксез горурланам. Туган якка Казанга кабат тартмыймсың менә? Беренче елларына авыррак иде, тарта иде. Әмма дә ләкин инде менә хәзер барыбер 8 ел була менә, 13 августта менә Әлмәткә килгәнгә менә төпләндем инде монда менә. Гаилә Гаилә кордыгыз. кордым, 2 яшьлек улым бар, менә дигән хатынам. Шуңа күрә менә Аллага шөкер, эшләп ятабыз, яшибез. Һәм шушы менә 8 ел эчендә нинди рольләр башкарылды менә? Рольләр рольсез торган юк, Аллага шөкер, төрле рольләр. Менә мәсәлән 2014 елда беренче баш роль булды Аршин Малалан, режиссер Ринат Аюпов. Шин дөресен генә әйткәндә, ул көтелмәгән булды минем өчен. Чөнки мин теге студент чакта төрле өзекләрдә уйнаганда үземне андый геройлар, теге мәхәббәт геройлары дип уйламаган идем. Күбесенчә теге икенче пландагы рольләр, теге олорак кешеләрне теге анда бит студент чакта үзегез беләсез, теге төрле рольләргә керергә туры килә. Үземне уйламаган инде теге ниндидер баш рольләр уйнарлык артист дип әлегә инде. Әмма дә ләкин уйнарга теләк бар иде. Һәм ул минем өчен баштан дөресен генә әйткәндә бик стресс булды, урысча әйткәндәй. Беренче роль бик авыр бирелде, менә беренче сәхнәләр. Әмма дә ләкин мин бик рәхмәтлемен Ринат абыйга. Аюповка, ул мине иң башында менә шундый роль биреп, минем белән эшләп, мине сындырып, ниндидер тискәре якларымны күреп, миңа ярдәм итә. Һәм шулай ук безнең менә ул спектакльдә Җиһанны уйнаган Луиза апа Солтанова, безнең легендар шәхесебез, искиткеч партнер сәхнәдә, аның җылылыгы, аның көче менә, аны сүз белән генә әйтеп бетерерлек түгел, мин һичшиксез рәхмәтлемен аңа. Һәм менә алмаз, сезгә кайсы рольләр аеруча күңелегезгә якын? Лирик рольләрме, драматик рольләрме? Драматиктер, чөнки драматик рольләрдә әллә ни күп уйнаганда юк. Күбесенчә менә ниндидер комедиягә туры килә, лирик, ниндидер менә характерный рольләр дип әйтик инде теге. Төрле менә кочакларны алсаганда эпизодик шундый, безбашныйрак теге, мультяшный дип әйтик инде теге. Ул бер яктан теге аклар бит инде, ул Калчак ягындагы Ишмурзин. Һәм инде ул ниндидер комический инде, күбесенчә. Мин үземне теге әйтәм бит, ниндидер комический актер дип уйламаган идем. Әмма дә ләкин менә Аллага шөкер, рольләр бирәләр, эшли, үсәсең ул, ничектер бирелә башлый, җиңеләя, эшләү рольләр өстендә инде. Сезне кайсы спектакльләрдә күреп була? Менә яшь йөрәкләрне хәтерлим. Яшь йөрәкләр бар, хыял йорты. Менә яшь йөрәкләр турында да әзрәк кенә тукталып үтим әле. Менә ул яшь йөрәкләр тагын икенче минем баш роль дип әйтик инде, шундый менә Аршин Малаландагы кебек герой, урысча әйткәндә герой-любовник инде бит. Тоже җиңел булмады, чөнки ул бит инде безнең классик әйбер, бер карасаң ул җиңел дә. Икенче яктан аның күпне, гомумән баш рольләрне сәхнәдә уйнарга бик авыр. Чөнки син анда мәсәлән спектакльнең фикерен алып барырга тиеш. Башыннан алып ахырына кадәр. Һәм инде ул спектакльне чыгаруда миңа шулай ук безнең олы, зур артистыбыз дип әйтик инде, Рафиг абый Тагиров, шулай Татарстанның халык артисты. Ул бездә Хәйретдин уйнаган җегет бит инде яшь чагында, ул бүләкләр алган аның белән яшь вакытында. Һәм Аллага шөкер, безнең менә олы артистлар безгә, яшьләргә бик нык ярдәм итәләр. Тәҗрибәләр белән Әлбәттә. Шуңа күрә бу менә әзрәк кенә артистлар турында әйттем бит инде, безнең Рафиг абый, Луиза апа турында. Гомумән Әлмәт театры ул данлыклы Әлмәт театры, элеклектән килгән. Менә юкка гына укуны бетергәчтән күп кенә яшь артистлар бездә менә Әлмәт театрына эләгергә тырышабыз. Ул бит инде алса Гали Хөсәйнов вакытын әйбит. Ул Дамира Кузаевалар, Камил Валиев, Аллага шөкер, субханалла, менә ул бер сәхнәдә уйнау бәхетенә мин Камил абый белән дә уйнау бәхетенә ирештек бит инде әйбит. Алардагы энергияны, алардагы җылылык, алардагы органика сәхнәдәге искиткеч. Шулай Фуат Зарипов менә, Роза Салиховлар менә, Рамил Минханов, Сакина апалар,
Minhanovalar көп инде. Аларны менә хәзер сөйли башласаң, алар турында һәрберсе турында китап язарлык һәм инде тапшыру ясарлык була, дияргә кирәк. Һәм менә хыял йортындагы герой сезнең күңелегезгә якынмы, ул охшашмы сез аның белән? Фәкать ул кызык булды, ул әйе, ул менә без ике составында уйныйбыз. Әйе. Анда менә бер төркем җегетләр дип әйтик инде. Илдар абыйның курсында укыган җегетләр шулай бит. Менә шуңа китереп чыкмакчы. Без менә инде Фәрит абыйның укучылары. Менә Илгиз Зәйниев, тагын минем иң яраткан режиссерларымның берсе. Искиткеч ул беренчедән үзе актер булган кеше, икенчедән менә дигән драматург, шулай ук режиссер үзенең әсәрен үзе куйды. Искиткеч матур спектакль килеп чыкты. Рольгә килгәндә миңа кайбер яклары охшаштыр бәлки, кайбер анда күпертелгәндер микән. Белмим, миңа иң рәхәт, уйнавы рәхәт. Якын дип әйтергә була инде. Битте икән бетәм бизнес. Салават белми эшләмәс. Моны бит ремонтлап чыкканчы яңа йорт салуың арзанрак, Идрис. Теорияда. Нәрсә теорияда? Теорияда син хаклы, әмма Нәрсә әмма сүзеңне сөйләп бетер. хәзер Куй әле шул телефоныңны. Монда шыпы әсен һаман телефоныңны актарнасы. хәзер лайклар гына куеп бетерим. Теорияда син хаклы, әмма Сен мине мыскыл итәсең ул. Бир әле монда телефоныңны. Телефон! Телефон! телефон. Бир әле шуңа телефоныңны үтерәсең бит. Телефон. Ширле. Теорияда син хаклы. Бу йортны төзәткәнче яңаны салып чыгарга җиңелрәк. Әйтәм бит, Салават безне кирәкмәгән чыгымнарга батыра. Әмма дә ләкин безгә нәкъ менә шул хәрабә хәлендәге йорт кирәктер. Нәрсә? Нәрсә дисең син? Ниш уртама безгә бу шалаш? Бер тыртсаң ишелә бит бу, нишләп була моның белән? Нафкат иламышы гына. Мин җылыйммы? Салават әйтте. Шушында килгез диде. Элекеге пионерлар лагерын сатып алдым диде. Хәзер үзе килер дә барсын да аңлатыр. Аңлатсын, аңлат алса. Нафкат. Салават нәрсә әйтсә, шуны эшләрсең, иламышы гына, аңладыңмы? Бухгалтерларына буа барлык, ошамаса артыңа тиеп чыгара күп сорамаслар. Минеме? Бухгалтерлар бәлки бу абарлыктыр, әмма минем кебекләр. Ой, Нафкат синең кебекләр әнә ике буа буарлык. Бәләкәйрәк елгалар булса, эшне дә буарга була. Әлесе шулаймыни, Син кем, Интернет кылы, компьютер корты. Сине нигә асрап ятабыз? Әле генә син монда елап маташкан арада мин 10 кешегә товар саттым менә шул телефон аша. Беләсең килсә, мине шуңа күрә асрыйлар. Шулай ук бит сез җырчы, актерда буларак чыгыш ясыйсыз. Күпчелек шәһәр күләмендә үткәрелгән мәдәни чараларда сезне күреп була. Мингол Галиевның киңәшләрен истә тотып башкарасызмы сез әлегә? Тырышам инде. Нәрсәләргә өйрәтте ул менә сезне? Менә аның бит әйтик, менә Мингол абыйдан турында, менә аерым сөйләп китсәң Мингол абый турында, аның турында да менә тапшыру ясарга була. Тапшыру кысаларында гына сыймас. Әйе шул. Шуңа күрә аның белмим, аның ниндидер беләсезме, аның үзенең методикасы бар аның. Үзенчәлекле, беләсезме, һәм ул менә бер дә менә зыян итми. Ул ничектер мин аның миңа биргән белемендә мин аны үземә әле һаманда кабул итеп бетә алмыйм. Бетерә алмыйм. Чөнки менә аның үзенә генә күрә ниндидер хасные бар, һәм мин аларны кулланырга тырышам, ниндидер менә ул усал кешеләрне дә ул әйтә, маңгаеңны җыерып андан итеп түгел, ягымлы итеп усалланырга була бит. Менә шуңа күрә ничектер дип әйтик инде ул менә аның андагы алган уку тәҗрибә дип әйтик инде ул искиткеч әйбер. Һәм берәр композицияны башкарып үтсәгез дә бик шат булыр идек. Композиция? Әйе, берәр җыр. Утырдым көймә түренә, карадым су төбенә. Утырдым көймә түренә, карадым су төбенә. Су төбенә
асыл таш, әсир булды ғазиз баш. Бик зур рәхмәт Алмас. Шуннан да мин Гылабыйның киңәшләрен үтәп, әлеге музыкаль композицияны башкаргансыздыр дип уйлыйм. Әйе, бу минем спектакльдә катнашкан җырым түгел. Нәкъ менә мин Гылабый белән өйрәнгән җырларымның берсе. Менә бит ничек урынлы булды әлеге. Рәсүкмәсә ярый инде. Дөрес җырламадың дип. Ярар күрсә. Шаяра. Алмаз, менә киләчәккә үзегез алдында нинди планнар куясыз, нинди максатлар куясыз? Бүгенге көндә ирешкән менә уңышыгыз белән сез канәгатьме? Аллага шөкер, менә биргәнеңә шөкер дип яшим. Чөнки язганнан уз булмый. Тырышабыз, эшлибез. Искиткеч коллективта безнең искиткеч директорыбыз Фарида апа. Исмагилова, мен шулай ук режиссерыбыз Ильяс Гареевич. Менә тукталып үтим әле. Ильяс абыйда турында бер-ике сүз. Менә күптән түгел генә безнең кайда минем билгән илем дигән спектакль чыкты, шулай бит. Менә шулай ук рәхмәт алган ул спектакльгә. Мине ул искиткеч менә нәкъ шын барлыктан чыккан әйбер ул Гариф Фәхретдинов фаҗигале әйберләр, ул тоткынлыкта ничек утырган, ничек исән калып кайтулары, Җәлил белән бергә күрешкән. Аны күрергә кирәк, аның белән кызыксынырга. Без үткәнебезне белергә тиешбез алга атлар өчен. Менә андый әсәрләр булса, мин күбрәк менә шундый әсәрләр, үзебезнең әсәрләргә күбрәк әйтегендә тартылам. Пленумны кыттатыр. Ахтунг! Шнурайтесь! Тезелегез сталинские соколы, вашу мать! Дип команда бергәннән соң, ул алгы сафларының ике рәтен алга адым атлаттыра да авызын ачтырта. Кем алтын тешле, шуның кырыенда туктап, инструменты белән тешне кайырып ала да, кырыеннан барган полицейның әрҗәсенә сала. Бу мәрәкәне камчылы немец үткер күз белән күзәтеп тора. Минем хәлләрем дә мөшкилләнә башлады бит әле. Күнитегемне салдырып алып, агач башмаклар кидерделәр. Мин шине чабуын кисеп алып, колакка, пилотка колакчын кулга бәйләй, аякка йоклар тегеп кидем, күпләр шулай эшләде. Куйрыксыз калган әтәчләргә охшап калдык, милләт тышкыры. Эй, язмыш, язмыш, тагын ниләр күрсәтер икән миңа? Үз алдыма җырлыйм да җырлыйм. Китәрмен туган илгә, урман эшләре белән. Эй, энем, кайда синең илең? Казаннан күптәнме? Сез шын артист ахыр. Мин Казанда гына түгел, миш башында да артист булып җырлаганым бар. Күренеп торасыз, шын артист. Biraz kızып алгач, китте сөйләп Абдуллабадтагы шигырь һәм мәзәхәннәрне. Ул Казан зыялылары дөньясын якыннан белә икән. Ул кызлар, рестораннар, бер почмакта музыка уен кораллары илеп тора. Тотындык буларны сайратырга. Хоп! Але! Хоп! Але! Хоп! Але! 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 Каз канаты! Әп итә! Баламышки! Һәм гомумән киләчәктә үзегезнең язмышыгызны Әлмәт театрында күрәсезме? Үзегезнең эшегезне? Әлегә шулай. Алга таба дөнья хәлен белеп булмый. Шуңа күрә теге алга, теге ерак ягы карамыйм. Аллага шөкер, бүген көндә Әлмәт театрында эшлим. Бик зур рәхмәт. Сезон хәр ябылды инде, яңа сезонга әзерләнәсез. Әйе, менә күптән түгел генә шулай ук безнең менә Хәсән Сәриянның җегет язмышын без сәхнәләштерә башладык. Аның Репетициялар бара инде башланды, демәк. әйе, без аның эшлибез. Аллага шөкер. Айрат Абу Шахманов менә килде, ул да бик кызык
талантлы, үзенчәлекле режиссер. Демәк, инде сезнең эш туктамый, Аллага җәй шөкер, вакытына эшсез торган карамастан. юк, әйе, Аллага шөкер менә. Алмаз, бик зур рәхмәт сезгә безнең тапшыруга кунак булып килгәнегез өчен. Киләчәктә дә без сезгә иҗади уңышлар телибез. Рәхмәт. Һәм үзегезнең күңелегезгә якын булган рольләрне башкарырга насыйп Амин, шулай булсын. булсын. Рәхмәт чакыруыгызга. Бик зур рәхмәт. Шуның белән, хөрмәтле тамашачылар, мәдәният яңалыклары тапшыру ахырына якынлашты. Луч Әлмәт телеканалында очрашканга кадәр сау булыгыз.